О, дуслар, сез дә мондамыни? Ә мин монда сезнең өчен чираттагы башваткычымны әзерлим. Димәк, мин аны әзерләп бетердем, шуңа күрә игътибар белән минем өстәлемә карагыз. Мин биредә күргәнегезчә шундый матур итеп Н хәрефен язып куйдым. Ләкин сезгә, дуслар, шушындагы дүрт шырпыны күчереп, ике шакмак хасил итәргә кирәк. Я, ничек? Булдыра алырсыз микән? Әлбәттә инде булдырасыз, дуслар. Ләкин мин сезгә уйларга бераз гына вакыт бирәм. Тагын бер кат әлеге башваткычның шартын кабатлыйм. Сез биредәге дүрт шырпыны күчереп, ике шакмак хасил итәргә тиешсез. Я, дуслар, шешә алдыгызмы? Әлбәттә инде! Әфәрин, дуслар! Ләкин бу башваткычны шешә алмаганнар өчен, әйдәгез бергәләп аның шешелешен әйтик. Димәк, башлыйбыз. Без дүрт шырпы күчереп, биредә ике шакмак хасил итәргә тиеш. Димәк, башладык. Беренче шырпы менә монысы булсын. Бу шырпы монда калды. Монысы монда. Икенчесе аска төшә. Монысы монда куела. Һәм монысы өскә менә. Менә шулай, дуслар. Без дүрт шырпаны күчереп, биредә ике шакмак барлыкка китердек. Я, дуслар, ошадымы сезгә бүгенге башваткыч? Ошаса, мин мондый мавыктыргыч башваткычларны күрсәтүемне киләсе тапшыруларда да дәвам итәм. Шуңа күрә безне карамый калмагыз, дуслар. Ә мин әлегә сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Хуш-хуш!